Менә мин шундый кеше, мин гомумән бәхетсез булсам, мин тормас идем. Мин Марат белән бәхетле булдым. Менә как только мин аңлап алдым, что бәхетле түгел. Нәрсә дип әйтти? Молодец дип Хәзер әйтти. мин тагын да бәхетле. Хәзер бәхетле мисең? Бәхетле, әйе. Кем соң ул хәзер игеле? Миңа гына әйт әле. Юк. Сер итеп. Юк, бу мин Сөйләйин. сөйләмим бер кешегә дә. Мин Маратның сөйләп бирим. Полезно. Почему? Сөйләсен, аның хакы бар. Ул хаклы. Аны сөйлисе килә димәк. Мин сөйлисе килми. Ник сөйлисең килми? Бу кулак алкасын ул алып бирдеме? Шуны батыр. Бу юк. Юкмы? Бусын юк. Нәрсә белән китте? Шуны бу сәгатьне? Калганнарын bilмисең. Шулаймы? Кем икәнен сөйләмисеңме? Халык нитсен әле? Ах, Халык дип менә. бик кызыксына мин белән. Кызыксына. Менә белмичә торсыннар әле. Кайчан әйтәсең? Шунда мине чакырасыңмы? Бәлкем вакыты килеп җитер. Кем белгән аны белмим, әйтә алмыйм. Әлеге нәрсәгә Мин әйтмисең? бүгенге көн турында сөйлим. Ай, бүген көн турында сөйлисең. Син бәхетле бит. Мин бәхетле, әйе. Исемем белән булса. Юк, синде. Нәрсәгә әйтмисең, шуны гына әйтеп китәләр. Диләр, Без матурым аны, дип әйтәләр. без аны яшермибез әлбәттә. Әйе, Без әйе. театрда йөрибез. Ah, Хәзер бүтән журналистлар мине аттан яшик. Кайсы театрга йөрисең? Кайсы театрда? Камал? Ха? Камалга йөрисең гадәттә? Камалга да йөрибез, Тинчурга да йөрибез, ул театрлар бик ярата. Мгм. Әмма ләкин менә шунысын әйтәм, бу аның күбрәк аның ягыннан килә торган теләк дип әйтәм. Әйтмәскә инде. Ул яратмый менә шундый медийностьны, аның артыннан күзәтеп, фотлар эшләп, булай итеп йөрергә аны теләми. Бәлкем аңа вакыт кирәктер. Әллә ул Камал театрында артистмы? Юк. Бай кешеме? Ә? Тормышны алып барырлык җегетме? Тормышны алып барырлык җигет. Кайдан таптың? Юк, бу сорауларга инде мин җавап бирмим. Шуның өчен. Моны бетерәсең. Берәрсе язып бетә. Мин аеры